Сәлем, дусларым. Мин спорт залына килдем. Монда физик күнекмәләр ясыйлар. Төрле спорт уеннары уйныйлар. Физик культура организмны ныгыта һәм иммунитетны арттырырга булыша. Спортка вакыт бир, алмашка сәламәтлек ал дигән мәкаль бар. Сәламәт буласың килсә, үзең турында бала чактан ук кайгырта башларга кирәк. О, монда өстәл теннисында уйнарга була икән. Өстәл теннисы җир шарында иң популяр спорт уеннарының берсе. Ромай, bu oyunu mиңа да өйрәт әле. Әйдә, Рәмия, бергәләп уйныйбыз. Аны бит парлап уйныйлар. Минем бәргеч кара төстәгесе була, яме? Ә синеке кызыл төстәгесе булсын. Ярар. Өстәл теннисы уйнау өчен шарчыгыбыз бар. Мин уенны башлап җибәрәм. Йеху! Хәзер тупны сугып, сетка аша синең якка ыргытам. Әйдә, сук. Монысын сетка аша чыгара алмадым әле. Әйдә, тагын бер сук. Дөресен генә әйткәндә, үземнең дә бу уенны беренче тапкыр гына уйнавым әле. Ура! Менә икенче сугудан килеп чыкты бу. Сетка аша бар көчемә ыргытам нәни тупны. Каршы яктагы уенчы ыста сикертә аны. Ромай, миңа бу уен бик ошады. Миңа да ошады. Дусларым, җитез һәм игътибарлы булырга теләүчеләрне өстәл теннисы уенын уйнарга чакырабыз. Хушыгыз! Сәламәт булыгыз.